ВКТ конгресс күп эшләде. Күп тырышты. Но менә шул яшьләрне укытучыларга методик булмады. Ясли детсадларга әзрәк эш ныграк кирәк. Оннан соң менә яшь әтияниләр белән, менә бит ул чакта туган балалар, менә алар менә монда, аларга 30 яшь. Менә нинди аларның башларында фикерләре, нинди кәефләре, нинди татарлык, нинди аларда иштә. Менә шул жакларны уйласаң, әзрәк безнең кайбер нәрсәләрне без эшләп җитешмәгәнбез. Но Алла бирсә, киләсәктә без моны барсын да үзгәртербез. Безнең бик мощный конгресс, без аңар бик шанабыз. Анда бик көчле кешеләр эшләйләр, и алар бергәләп җыелып, bütün сорауларны булдырачак кешеләр, булган кешеләр. Хәерле дуслар, минем исемем Гөлнара Яруллина, мин Мәскәүдән делегат булам. Бүгенге көндә инде без бу bütün дөнья татар конгрессында 30 еллыгында катнашабыз. Мәскәү татарларын күрсәтәбез. Шундый якты көндә без килдек Мәскәүдән. Бүген шундый зур бәйрәм. Безнең эчендә татарлар өчен, башкортлар өчен дә без шундый зур делегатлар булып Мәскәүдән килдек. Һәм бу конференциядан бик яңа танышулар, яңа шундый белемләр алып Мәскәүгә алып китәбез дә һәм бүтән татарларны шулай итеп бергәләштерәбез Мәскәүдә.